nesillere şoy gideyim de ne bileyim. Киң тормакланып киткән нәселенә дәвам итүчеләр икәнен белеп, горурланып үсә Нәгыймуллиннарның оныклары да. Шәҗәрә дәвамлы эзләнүләр нәтиҗәсе. Хәзер ул зур мирас буларак сакланачак дип ышандыралар. Гарәпчә язылган исемнәрне рәиснең әнисе Мөния апа кириллицага күчергән була. Ә нәсел агачы буларак 19 гасырда ук Рәхмәтулла бабалары төзегән. Рәхмәтулла бабай безнең Чәчкапныкы түгел. Ул Казан ягыннан килгән. Һәм аның менә бу 16-17 буыны инде ул безнең якныкы түгел. Казан ягы, Биектау ягыннан туры барып тоташа. Шәҗәрә төзү нәселеңне барлау әлеге гаиләдә буыннан буынга тапшырылып килә. Олы кызлары Ләйлә әлеге үрнәкне тарихта без эзлебез конкурсында катнашып күрсәтергә тәкъдим иткәч, ризалашалар. 17 буын барлана. Ләйлә ире ягыннан Латыйповлар шәҗәрәсендә 12гә кадәр туганнарын таба. Эш барышында кызыклы мәгълүматкә тап булалар. Чәчкапка нигез салганда эш нәсел килеп урнашкан дигән шундый нигери. Нәгыймулла белән әбием Фатыйма шулай ук бүре нәселеннән. Зәйдулла белән Сәлимә, биби Сәлимә әбием шулай ук. Һәм инде менә тагын Латыйповлар бүре нәселе. Инде Ләйлә үзе ишенче булып, шушы бүре нәсел белән шулай эшчәрдә катнашу, тоташу бар. Буларның күбесе Казандагы конкурста гаиләне тәкъдим иткәндә сценарийда нигез булган. Тырышлыклары бушка китми. Район һәм төбәк турларын уңышлы үтеп, республика буенча 2нче урын аларда. Канәгать калдык, чөнки бик күп гаиләләр белән таныштык. Бик матур, бәхетле гаиләләр күп икән. Төрле районнарның. Иң кадерлесе гаилә нигезен белүебез ди җиңүчеләр. Киләчәк буынга мирас итеп калдырырлык шәҗәрәң булгач, тарих битләрендә дә исемең югалмас диялар. Радик Гыймаев, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Яңа Гасыр каналы, Буа районы.